Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнсіз, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу фронтовик шағир Фатих Кәримнің тұрмыш һәм ижад юлы, батырлығы һәм қаһарманлығы, туған елге, гаиләсенә, милләтенә булган мәхәббәте хакында. Кала дөнья, кала бар матурлык. Ал чәчәкләр кала булында, чәчәкләргә төрнеп, үзем кала. Жырым кала үткән юлымда. Кыска гына гомерен җырга әйләндереп, ватаныбыз өчен җанын биргән фронтовик шагыйр Фатих Кәримнең тууына быел 115 ел. Ул 1990 елның 9 гыйнварында Башкортстанның Бишбүләк районы Айыт авылында Әхмәтвәли мулла гаиләсендә 11-нче төпчек бала булып дөньяга килә. Шагыйр заманы өчен дини, укымышлы гаиләдә үсә. Әтисе Әхмәтвәли озак еллар мәдрәсәләрдә белем ала. Күп вакыт дөнья гизеп йөри, дингә ихлас ышана. Шул темага шигырьләр, поэмалар яза. Үзе гаҗәп дәрәҗәдә ачык һәм киң күңелле кеше була. Яшәп килгән тәртипләрне яратмый, байлыкка кызыкмый, ярлылыкны да хуп күрми. Заманының алдынгы кешесе булып таныла, фәлсәфи фикер йөртергә ярата. Гомумән, бу гаилә намуслы хезмәт белән көн күрә. Әхмәтвәли абый революциядан соң 3 ел яшәгәч, дем сукраеп, 1918 елны дөнья куя. Аның хатыны Гөлъямал да аз сүзле, тыйнак, уңган хатын була. Бөтен өй мәшәкатьләре, йорт эшләре аның җилкәсенә төшә. Ул еш чирле. Тик шуңа да карамастан һәр вакыт күтәренке күңеллелек сакларга, эшне җырлап башкарга тырыша. Балалары да аның моңлы тавышын тыңларга яраткан. Фатих Кәримнең поэзиягә булган мәхәббәте ата-ана нигезендә үк сизелә башлый. Бу хакта ул үзенең истәлекләрендә дә язып калдыра. Әдәби әсәрләр язу теләге бала чагымнан ук йөрәгемә кереп урнашты. Егет чагыннан ук Тома Сукыр әтиемнең үзе өчен язган шигырьләрен безгә укыштыргалаганын ишетү. Апам Мәрьямнең үз дәфтәренә дин буе табигатен тасвирлап язган күп кенә шигырьләрен башкалардан яшереп миңа гына укуы. Абыем Ярлы Кәримнең матбугатта чыгып барган шигырьләрен уку. Булар минем әдәбият өлкәсенә табан юнәлеш ясауыма төп һәм башлангыч этәргеч булдылар. Шушы көннәрдә бар татар җәмәгатьчелеге герой шагыйрь Фатих Кәримнең туган көненә багышланган чараларда катнашты. Татар классик әдәбияты йолдызы тууга быел 115 ел. Фатих Кәрим, дөресен әйткәндә, сугыш батырлыгына түгел, иҗат батырлыгы да күрсәткән. Менә икенче бөтен дөнья сугышында 72 ил халкы катнашкан. Һәм бу сугышта 1215 язучы кулына корал тотып көрәшкән. Менә шушы язучыларның 460-ы һәлак булган. Шулар арасында әлбәттә Фатих Кәрим дә бар. Фатих Кәрим әйткәнемчә иҗатта да зур батырлык күрсәткән. Менә алгы дәфтәр каләмен прикладка куеп, ул 100дән артык шигырь язган окопларда. 9 поэма иҗат иткән, 2 повесть язган һәм 1 пьеса иҗат иткән. Зиннур ага күзәтүләреннән чыгып шуны җиткерде. Сугышта катнашкан 1215 язучы арасыннан алгы сызыкта була торып та иң киң, иң мул иҗатлы шагыйрь Фатих Кәрим. Без бүген Фатих Кәрим истәлегенә 115 еллыгына багышланган бу елның иҗади юнәлешендә беренче мәрәсимәдә катнашабыз дип тә әйтеп була. Фатих Кәримнең тормыш юлы, иҗат юлы ул безнең өчен, безнең киләчәк буыннар өчен зур үрнәк булып кала. Һәм аның иҗат юлы, аның тормыш юлы хәзерге вакытта үрнәк булып, аеруча тирән мәгънәгә ия. Дамир Данил улы җиткерүенчә, быел шагыйрьнең юбилеена багышланган чаралар байтак булачак әле. Без барыбыз да беләбез, безнең зур бурычыбыз бар.
Фатих Кәримгә багышланган һәйкәлне кую турында һәм хәзер менә әйтеп китәсем килә. Узган ел ахырында Казан башкарма комитеты белән берлектә аның урыны төгәл итеп билгеләнде һәм бу ел безнең өчен шундый зур бурычны үтәргә кирәк дип ышанып калам. Шара үз вакытында Фатих Кәрим яшәгән, биредән фронтка киткән йортның элмә тактасы янында барды. Көннең салкын торуы да әдәбият сөючеләрне туктатмаган. Ялкынлы чыгышлардан соң шагыйрь истәлегенә чәчәкләр куелды. Якын туганнары, оныклары да хатирәләрен яңартты. Булачак шагыйрь 12 яшенә кадәр туган авылында яши һәм укый. 1922 елда Бәләбәй педагогия техникумына әзерлек курсларына укырга керә. Техникумда 2 ел укыганнан соң Казанда яшәгән абыйсы Габдулла аны үзе янына чакырта. Һәм Фатих 1924 елда Казанга килә. 1929 елда Казанда җир төзү эшләре техникумын тәмамлый. Булачак хатыны Кадрия Ишукова белән дә ул шунда таныша. Шул елларда аның беренче шигырьләре матбугатта басылып чыга. Алга таба ул айрыша илһамланып иҗат итә башлый. 1926-1927 елларда аның Төнге урам баласы һәм Урман исемле шигырьләре басыла. 1931 елда Башлангыч җыр исемле шигырьләр җыентыгы дөнья күрә. Кыска гына иҗат дәверендә Фатих Кәрим күп кенә ялкынлы лирик шигырьләр, поэмалар тудыра. Шагыйрь шулай ук проза һәм драма әсәрләре дә иҗат итә. 1931-1933 елларда ул Кызыл армия сафларында хезмәт итеп кайта. Алга таба сынау еллары башлана. 1938 елда Фатих Кәрим кулга алына. Мулла улы буларак имеш ул сыйнфи көрәшкә зыян китергән. Үзенең нинди катлам кешесе икәнен яшереп комсомолга кергән. Бу вакытта аңа әле 30 яшьтә тулмаган була. 1939 елны хөкем карары чыга. Аңа айна бер мәртәбә генә гаиләсенә хат язарга рөхсәт ителә. Хатларның берсендә ул киная белән генә үзенең кай тирәдә утырганын да хәбәр итә. Шуннан соң хатыны Кадрия 2 яшьлек кызы Ләйләне ертеп Казандагы төрмә янына килеп йөри. Бер вакыт Ләйлә төрмә кыймасының икенче ягына ишетерлек итеп: "Әти, кайт инде, тизрәк кайт" дип кычкыра. Фатих Кәрим кызның тавышын ишетә, аны күз яшьләренә булып тыңлый. Югары суд утырышы шагыйрьне 10 елга төрмәгә ябылуга һәм 5 елга гражданлык хукукларын чикләү җәзасына хөкем итә. Аны Коми якларындагы төрмәгә җибәрәләр. Төрмәдә утырганда да ул иҗат итүдән туктамый, шигырьләрен күңелендә ятлап саклый. Мөмкинлек булу белән Хәсән Туфан кебек папирос кагазына вак-вак хәрефләр белән язып, кием җөйләрендә яшереп тота. Шигърият аңа яшәү көче бирә, сыгылып төшмәскә ярдәм итә. Озакламый илдә сугыш башлана. Тик халык дошманнарын азат итәргә ашыкмыйлар. Бар тик хатыны Кадрия ханымның тырышлыгы, дуслары, шул исәптән язучы Кауи Нәҗми ярдәме белән генә Фатих Кәримгә иреккә чыгу бәхте насыйп була. Ничә еллар гаиләсеннән аерылып торган шагыйрь нибары 2 атна гына якыннары янында яшәп кала. 1941 елның декабрь башында ук ул үз теләге белән фронтка китеп бара. Татарстанның Милли музеенда Фатих Кәримнең иҗатына гомер юлына багышланган әдәби-музыкаль кичә гөрләде. Биредә герой шагыйрьнең шигырьләре укылды. Шәхесе турында мөһим фикерләр яңгырады. Мин заманында Фатих Кәримнең кызы Ләйлә ханым белән дә якыннан аралаштым. Фатих Кәримнең архивы белән Фатих Кәримнең сугыштан үзенең яраткан тормыш иптәше Кадрия ханымга язган хатлары белән якыннан таныштым. Хәтта музейда эшләгәндә Шәриф Камал музеенда әлеге хатларга нигезләнгән шундый театраль, әдәби, музыкаль кичә дә оештырган идек. Күрсәгез иде Фатих Кәримнең ул хатларда булган, хатынына булган мәхәббәтен, яратуын, аның кебек ярату, мәхәббәт ул бер әкиятләрдә генә була торгандыр. Фатих Кәримнең язмышы аянычлы, юллары бормалы. Кичәгә җыелган әдипләр дә аны трагик шәхес дип ассызыклады. Фатих Кәримнең кызы Ләйлә апа белән мин Калининград өлкәсенең Фатих Кәрим җирләнгән Багратионск шәһәрендә дә булдым.
Һәм мин шуңа игътибар иттем. Багратионский халкының, ул рус милләтеннән булган кешеләрме, татарлармы, украиннармы, кем генә булмасын, алар Фатих Кәримне беләләр, Фатих Кәримне яраталар. Һәм заманында Фатих Кәримнең мемориаль кабер ташларын эшләтү өчен хәтта Багратионский халкы һәркем үзеннән өлеш кертә. Әгәр дә инде без бүгенге яшьләргә патриотик тәрбия бирергә телибез дип әйтәбез икән, без иң элек менә Муса Җәлилләр, Фатих Кәримнәр иҗатына мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Милли музей фондында Фатих Кәримнең шәхси әйберләре дә саклана. Аларны бирегә шагыйрьнең гаиләсе тапшырган. Мисал өчен, бу кәштемне Фатих ага 30-40 елларда киеп йөргән. Фатих Кәримнең 90 еллыгы уңаеннан оештырылган әлеге бинада күргәзмә бик озак эшләде һәм бик эчтәлекле булды. Ул вакытта безнең баш рәссам Фаил Абдуллаевич Зиязов иде. Ул бик эзләнеп, бик тикшеренеп инде, бергә Ләйлә апа белән дә киңәшеп, бөтен материалларны туплап, аның архивында булган бөтен материалларны чыгарып, һәм безнең фондларда сакланган бөтен материалларны күрсәтеп, шундый күргәзмә эшләгән идек. Ләйлә апа белән дуслыгым минем күптәннән, мин ÖVM заводында эшләгәндә, ул анда озак еллар эшләде. Шул вакыттан ук дуслык безнең дәвам итте һәм соңгы көненә хәтле, соңгы озатуга хәтле мин аны озатып кала алдым. Флюра ханның Фатих аганың иҗатын өйрәнгәндә, шагыйрьнең хәтта Джек Лондонның тәрҗемә итүендә күреп таң кала. Шыннан да, үз чорының бөек шәхесе, бөек әдибе, бөек иҗатчысы ул. Мен 1942 елның гыйнварыннан рядовой солдат булып яуга кергән Фатих Кәрим 1944 елда кече лейтенант дәрәҗәсенә ирешә, взвод командиры була. 1942 елның 19 апрелендә хатыны Кадриягә хәбәрсез югалды дигән язу килә. Ләкин шул ук елның 1 майында Фатих Кәрим Казанга кайта, ай ярым госпитальдә дәвалана. Шунда ул кыңгыраулы яшел гармон поэмасын иҗат итә. Күп кенә шигырьләрен язып газетларга бирә. Яралары төзәлгәч тә ул кабат сугыш кырына фронтка китә. Халыкта шагыйрьнең үлем баржасыннан исән калуы турында миф яши. Үлем баржасы дигән төшенчә ул тоткыннар белән шыплап тутырылган баржа. Аны диңгезгә алып чыгып ут төртеп яндырырга тиеш булалар. Фатих Кәрим әлеге үлем баржасыннан тагын бер тоткын белән бергә исән калып Ак диңгезнең яр кырыена чыгалар. Ләкин кабат кулга алыналар. Шагыйрь үзе бу вакыйга турында берни дә язмый. Бүгенге көндә рәсми рәвештә бу хәлне раслаган документ материаллар юк. Әмма Фатих Кәримнең тормыш һәм иҗатын өйрәнүдә күп көч куючы шагыйрь Ринат Харис һәм әдәбият белгече Рамил Сарчин Фатих Кәримнең шигырьләрендә бу факт турында шигъри юллар булуын ассызыклыйлар. Шуңа күрә үлем баржасыннан исән калу бернинди дә миф түгел дигән караш чынбарлыкка якын тора. Фронт шартларында ул 150-гә якын шигырь, 8 поэма, разведчик язмалары һәм язгы төндә исемле повестьлар, Шакир Шигаев исемле пьеса яза. Сугыш чорында Фатих Кәримнең Мәхәббәт һәм нәфрәт, Моң һәм көч исемле 2 китабы басылып чыга. Сугыштан соң ул роман язарга план кырган була. Кызганыч, аның бу хыялы тормышка ашмый кала. Җиңү көненә санаулы гына атналар калгач, хәл иткеч көрәштә яраланып, кече лейтенант, взвод командиры Фатих Кәрим 1945 елның 19 февралендә батырларча һәлак була. Соңгы сулышына кадәр алгы сызыкларда көрәшеп, шагыйрь хәрби батырлыклары өчен Кызыл Йылдыз ордены, 1-нче дәрәҗә дан ордены, берничә медаль белән бүләкләнә. Көрәштәш дуслары аның пулядан төткәлләнгән шинелен, шигырь дәфтәрләрен, хатларын һәм итеген Казанга Язучылар дәүләт музеена җибәрәләр. Ләкин соңрак музейда янгын чыгып, бик күп кыйммәтле экспонатлар юкка чыга. Фатих Кәримнең Ленинградка җибәрелгән шинеле генә аның геройларча үлемен хәтерләтә. Татарстан Милли музее фондларында Фатих Кәрим белән бәйле 300-гә якын музей берәмлеге саклана.
Шагыйрьнең шинеле күргәзмәдә айрым урынны били. Аны полкташлары Фатыйх аганың гаиләсенә, гаиләсе исә музейга тапшырган. Әйтергә кирәк, мине иң гаҗәпләндергәне, беләсезме, шул төрмәдә яткан вакыттагы шигырьләре һәм сугыш чорында ул бит инде азат ителенеп кайткач, оправдация ителенеп кайткач, сугышка китә сразу, әз генә торып өендә дигән шикелле, аларны изек-изек кенә Ләйлә апа безгә сөйләп күрсәтә иде. Һәм бик ничек гаҗәпләндергәне, бер кайчан да ул менә кинә тотып, үпкә саклап язган шигырьләрен күрмәдем мин аның менә. Беләсезме, иң гаҗәпләндергәне. Шулай ук биредә әдиптең яу кырыннан кайткан дәфтәрләрен дә күрергә мөмкин. Сапер хезмәтендәге алгы сызыктагы солдат өчен иҗат үзенә күрә бер күңел юанышы булгандыр. Әлбәттә инде андый аянычлы язмыш булганда төрле хәлләр булырга могло, төрле сүзләр булырга мөмкин иде. Әлбәттә инде иң гаҗәпләндергәне шулай ук аның җәмәгате, аның Кадрия апа, Ләйлә апаның әнкәсе була инде, Кадрия апага шул хәтле тирән хисләр саклап, шул хәтләрдә алар урын табылган, менә шундый. Бөтенесе мине бик нык гаҗәпләндерде, әлбәттә. Шулай ук аның бай китапхана, китаплар белән кызыксынуы да гаҗәпләндерде, әлбәттә. Әйтәм бит, тагын да инде иң яраткәне үзенең кызларына, Ада апага, Ләйлә апага шуның хәтле нечкә нәфис хисләр саклап, Кадрия ханымны шул хәтле сагынып, сагышлы хатлары менә бөтенесе барысы да мине тетрәндерде. Фатыйх Кәримнең сугышчан батырлыгы хакында да искә алдык. Бер атна эчендә 2 иң зур орденга ия булган бердән-бер язучы солдат икәнен Ринат ага Харис искәртте. Мин Фатыйх Кәримне Ак диңгездә, баржыда, баржы яна, баржы белән төпкә китеп барган итеп, теге дөньяга китеп барган итеп көз алдына китерәм. Чөнки бу Фатыйх Кәримнең биографиясендәге бик аз телгә алына торган һәм гомумән сөйләнми торган эпизод. Сугыш башланыр алдыннан сәяси тоткыннарны Печлактан, Печородагы лагерьлардан баржыга тиеп, Печора буйлап, Ак диңгезгә алып баралар да, оттырталар баржыга, буксир китеп бара, һәм баржы бата башлый. 2 кеше исән кала. Шуларның берсе Фатыйх Кәрим була. Фатыйх Кәрим йөзеп чыкканда инде Мәскәүдән, Казаннан Фатыйх Кәримне яңадан судка чакырып хат килгән була. Бөекләрен бөек итә белгән милләт кенә бөек була, ди Ринат Харис. Килешми мөмкин түгел, лаеклы бөекләребезне онытырга хакыбыз юк. Мин бер шагыйрь, тойгы, хис кешесе, яратам мин кышлар сайравын. Мин гуманист, сөям дөньяны, акмасын дим җирдә кеше каны. Гуманизм минем байрагым. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген фронтовик шагыйрь Фатыйх Кәримнең тормыш һәм иҗат юлы, батырлыгы һәм каһарманлыгы, туган илгә, гаиләсенә, милләтенә булган мәхәббәте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже бітмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.